Qayda qına yaşasalar da millettaşlarımız xizmeti bilen urnek. Benz ülkesinde yaşavşı Tatarlar elegelikten uzinin abroyu bilen dan tutkan. Hazır kinde bu tübekte Tatar işmekarları ayrışa kub. Kamil Abdullahoğlu Davlikamov bu yönelişte yol yarışlarının birisi bulgandır. Benz ülkesi gubernatoru kinaşçısı hem tübekinin hürmetli grajdanini, Rossiya Federasiyası Aul Hucalığının at kazangan injineri Kamil Abdullahoğlu bilen biz de aralaşıp kayttık. Вот бизнес первый секретарь береки тердемине, меня там нинди случасын. Ну а там меня нинди набирала, шунды ныча. Вот. Эльки же, аги кебек бутылкаларга салып предлагать ита тарган вахытлар юг иде. Бір ғасырлық тарихы болған, бүтін Россия дегіне түгіл әлегіліктен хатта шетелдерде танылу алған шифалы су ұйышмасы. Бұ тарихи орынны 1992 жылда қабаттан тізіклендіруге нәқ міне Камил Дәуликамов алынған. Біз ередік, бақтық, вот, бұ яқта бір нәседе паркетский ой еді. Мұнда қамышлар үсейді, вот, таллар. И вот бүгінге қадар біз начали мұнда строительные реконструкции ларясап заводны үзгәрттек и хәзерге вакытта завод бик шәп эшли. Каменка шәһәреннән 6 чакрым ераклыкта борынгы Кувак авылы урнашкан булган. Элек-электән шифалы сулы шишмәсе белән дан таткан. Бирегә төрле җирләрдән мусафирлар килеп, бу су белән үз авыруларын дәвалаган. Соланың хужасы граф Николай Ваеков 1913 елда биредә су заводы ашып җибәрә. Уже 14-15 елларда ул уже чыга на мировой рынок. Первый это гастрономический, значит, столица Атле, Эльке Атле иде, Яли да может быть Атле Тагандер, Париж. И ул татына Парижга поставляет вот бу суны. Әйе, Кувака суын Парижда да беләләр, һәм бик яратып эчкәннәр. Единственное, 1913 елдан сакланды капташ. Вот. Аны немецкие специалисты, архитекторлар, и горный инженер немец, вот, и, значит, швед химик. Вот алар спроектировали. Бір ғасырлық тарихны сақлаушы Капташ галереясы. Бу тоннельні тау ішінде қазып тізілер, жиде шишме бірләше бұ орында. Капташ инде 100 ел дауамында суның шисталығын сақлаушы орын. Бик аз ғана орындарда суны текшірмеші хәм шистартмеші сатырға бола. Кувака шунды табиғи шиста сулы орын. Шулайда ұйышмада суны лабораторияларда хәр дайым текшіріп тұралар. Суны бик яраталар, суны бик алалар. Вот последнее даже без газовой дыбы увеличить производство и куярга и тагын зург у нас цех кая увеличить еще полтора раза производство вот этой минеральной воды. Кувака хәзер Пенза өлкәсенең данлыклы тарихи-мәдәни комплексына әйләнде. Музейга кадәр бар биредә. 10 ел эчендә ул 500 меңнән артык кунакны кабул иткән. Алмания, Япония, Польша һәм башка илләрдән. Бүген Кувака заводының исеме Камил Абдулла улы белән бәйле. Ул җирле эшмәкәрләргә үрнәк күрсәтүче, милли чараларның даими иганәчесе дә. Ну, чынлык әйткәндә, монда 6 авыл татар авылы. Зур авыллар, авыллар сибелмиләр, авыллар торалар. Мин туган авылымда яхшы зур мәчет куйдым. Вот. Бик яхшы хәзрәтне таптык. Касуфадан килеп укып урнашты. Бик авылны тәртипкә салды. Вот. И авыл халкы бик довольны. Елда уздырабыз сабантуйлар. Без аларны поддерживаем, помогаем. Вот. И, значит, напутствие бирәбез, чтобы алар ул елдан чыкмасыннар, адашмасыннар. Вот. Так что шулай бергә тормышны торабыз. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Каменка шәһәре, Пенза өлкәсе.